Латыпов Дамир, 11 лет. Муса Джалиль, бакчашы. Бик уңғанбызны бакчашы бабай яшәү үзенең 90-да бугай. Ул кояш белән бергә кузгала, көрәген ала җенен сызгана. Түтәлләр, казыгелләр утырта, алмагачларның башларын кырка. Түтәлне тутырып үсәчәкләр, нәфис миләүшәсен бер хәмәкләр. Язын бакчага кайта аркашлар, безнең кадерле канатлы дуслар. Бигрәк күңелле май башларында, каеннар яфрак ярган чагында. Шул чакта бабай кинәт яшеле талларга карап күзе яшьләнә. Бу таллар беркөн үсеп җитәрләр, язын бакчаны мактап үтәрләр. Үлсә дә беркөн безнең бакчачы һәр яз яшәреп яшәр бакчасы. Шаулар сыгынып дусты карагай, нинди бәхетле бакчачы бабай.